Татарстанда 21 августтан 10 сентябрьга кадәр игътибар балалар профилактик акциясы үтә. Максаты балаларның иминлеген тәэмин итү, хәвеф-хәтәрне кисәтү. Соңгы 7 айда республика юлларында 257 юл транспорт фаҗигасы теркәлгән. Анда 8 бала вафат була, 271 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре ала. Бәхеткә, Саба районында җәйге чорда балалар катнашында юл һәлакәте теркәлмәде. ЮХИДИ инспекторлары һәр даим профилактика чаралары уздырып тора. Ул аеруча уку елы башлангач көчәя. Көн сайын рейдка чыгабыз. Шоферларның махсус урындыкта балаларны утыртып йөргәнен тикшерәбез. Алар инде юл йөрү кагыйдәсе буенча 22.9 пунктында язылган 7 яшькә кадәрлек арткы сиденьдә, алгы сиденьдә 12 яшькә кадәрлек махсус урындыкта утырырга тиешләр, ремонт алган тиешләр. Һәм инде махсус машинада булган штатный ремень безопасности эләктерелгән тиеш. Әлеге урындыкта утырмаган бала ачыклана икән инде. Кодексның 12.23 3-нче маддәсе буенча 3000 тәңкә штраф салына. Шуяк тикшерәбез электросамокатларның юл йөрү кагыйдәсе буенча 14 яшькә кадәрлек балалар тротуарда йөрергә тиешләр, 7 яшькә кадәрлек сопровождение әниләре белән, әтиләре белән. Но преимущество өстенлек бирә инде безнең җәүлеләр. 14 яшьтән балалар юлда йөрергә мөмкиннәр. Төнлә белән электросамокатның утлары булырга тиеш. Электросамокатның скорость тизлеге 30-дан артмаска тиеш. 25 килограммның электросамокатның весы артырга тиеш түгел. Шуяк электросамокат йөртүче пешеходный переходка җиткәннән соң төшәргә тиеш. Һәм инде этеп чыгарга тиеш. Икенче йөргән вакытта пассажирларны йөртмәскә тиеш. Аларның өчен штрафлаган. Электросамокатлар бүгенге көндә балалар арасында иң куркыныч транспорт чарасы булып санала. Аларның иң актив вакыты да кичке якта. Соңгы 3 айда инспекторлар кагыйдә бузган 7 электросамокатлы баланы туктата. 16 яше тулган 2 кешегә административ беркетмә төзелә. Калганнарына тукта, синең тормыш куркыныч астында дигән карточка төзелеп, мәгариф учреждениеләренә озатыла. Аларның әти-әниләренә 100 сумнан 500 сумга кадәр штраф каралган. Баланың тормышы өчен иң беренче чиратта ата-ана җаваплы. Транспорт төрләре көннән-көн күбәйгән заманда кагыйдәләр дә арта. Мин һәр вакытта баламны менә шундый креслога утыртып йөртәм, ремень тагам һәр вакытта дагын, кая барсам да. Һәрбер кешегә рекомендовать итәм әти-әнигә. Безопасность иң беренче. Любой вакытта, любой ситуациядә баланы алып кала торган әйбер. Хәзер аның штрафлары да бар инде, штрафта түлисе килми, ансы да гомумән кирәкле әйбер. Шуңа креслоны үзем бик яратам. Бер дә калдырганым юк, балаңны гел шунда йөртәм. Куркынычсызлыкны тәэмин итү максатыннан 24 августтан 3 сентябрьга кадәр автобус операциясе да үтә. Инспекторлар Яшен оешмасының балалар һәм башка пассажирларны йөртүче автобусларын тикшерде. Аларның инде тахуров төзеклеген, рулевой төзеклеген, аптечкасы бармы, айн түшейтел, тахографы төзекме, документлары төзекме, техосмотр узганмы, шуларны тикшерелде инде. Шулай ук инде операция нигезендә юлларга чыгып, шоферларның аякмы, правасы бармы, водитель, шофер кеше ремень такканмы, һәм инде пассажирларга ремень тактырганнармы, шуларны тикшерелә инде. Агымдагы елның 7 аенда Татарстанда шоферларның юл йөрү кагыйдәсен бузуы нәтиҗәсендә 59 һәлакәт теркәлә. Анда 73 кеше зыян күрә. Без туктаткан автобуста да кагыйдә бузучылар ачыкланды. Пассажирларның күпчелеге шул исәптән салондагы бер бала да куркынычсызлык кайышын эләктермәгән. Юлда хәрәкәт мәңгелек, кеше гомере бер генә. Кагыйдәләрне саклау шул гомерне саклап кала.